Шаллыда балалар үшін хайрия ярминкәсе узды. Барлық җыелган акча сәүдәгәр Стахеев йортын ремонтлауга тотыла. Анда физик мөмкинлекләре шикләнгән балаларга тернәкләндерү үзәген ачу күздә тотыла. Игелекле эшнең нәтиҗәләрен нинди хәбәрчебез ачыклады. Сюда свечку и как ночник можешь использовать. Вот такой дополнительный свет. Уку йортының фойесі чын ярминкә мәйданына әверелде. Мөгъҗиза балалар коммерциялы булмаган оешмасында катнашучылар үз картиналарын, кул эшләрен, чүлмәкләр, сувенирлар тәкъдим итте. Берәү дә буш кул белән килмәгән. Мы должны любить людей, которые находятся рядом с нами. Без янәшәбездәге кешеләрне яратырга тиеш, төрле физик хәлдәге кешеләрне очратырга мөмкин. Мохтаҗларга ярдәм итү бик игелекле эш бит ул. Бу җәһәттән без студентларга үрнәк күрсәтәбез. Тормышта авыр хәлдә калучыларга булышырга тиешбез. Барлык акча сәүдәгәр Стахеев исемендәге бинаны реконструкциялауга тотыла. Ул физик мөмкинлекләре шикләнгән һәм менталь тайпылышлы кешеләргә профильле остаханәләр белән тернәкләндерү үзәге була. Ярминкәдә сатып алынган әйберләр бинаны төзекләндерүгә өлеш. Для ремонта этого помещения необходимо более 10 миллионов. Әлеге бинаны ремонтлау өчен 10 миллион сумнан артык акча кирәк. Бу сумма бик зур. Бина 19 гасырда ук төзелгән. Төзекләндерүгә зур чыгымнар кирәк. Шуңа күрә без бүгенге көндә төрле акциялар, хайрия концертлар уздырабыз. Мөгъҗиза балалар дәвалау педагогикасы үзәгенә 18 яшькә кадәр балалар йөри. Киләчәктә аларга йөрергә урын юк дип аңлатты Асия Кислова. Шуңа күрә өлкәннәр өчен шундый ук үзәк булдыру турында карар кабул ителде. Бинада ремонт эшләре башланды инде. Алия Галиуллина, Лилия Гатина, Айдар Мусин, Татарстан яңалыклары, Чаллы.